Эрмитаж Қозан өзегінде түрік рәссамларының Анатолий жилләре күргәзмәсе ачылды. Экспозицияда Түркиянең төрле жанрларда иҗат итүче танылган рәссамнарының 43 эше тәкъдим ителде. Фәлсәфи сюрреализмнан алып, лирик абстракционизм, экспрессионизм жанрларында иҗат ителгән рәсемнәрнең асылын Мөршидә Җихан өйрәнеп кайтты. Урамда көннән-көн көзгә ачы җилләр яшайган чакта сәнгатькә гашык тамашачы Төркиянең Анатолия җилләре белән җылына. Күргәзмәдә бер юлы 11 рәссам иҗаты чагыла. Барысының да Казанга беренче килүләре. Ялчын Гөлшәбак өчен быелгы ел бигрәк истәлекле. Күптән түгел Төркиянең рәссамнар фонды премиясенә лаек булган. Мин рәсемнәремдә төрек халкының үткәндәге яшәешен, мәдәниятен, көнкүрешен чагылдырам. Әлеге рәсемдә, мәсәлән, трактор юк, барысы да кул белән эшләнгән чор. Бу тарих, безнең үткәнебез. Her şey elle yapılıyor. Ялчын Гөлшәбак табигыйлеккә мөкиббән булса, Нәврәс Акын бүгенге яңа технологияләр чорын чагылдыра. İsimsiz olarak nitelendiriyorum ama Мин рәсемнәремә исем куймыйм, карарга килүчеләр үзләренчә фаразлый. Биредә яңа технология үсешен чагылдырган рәсемнәр тезмәсе. Чыннан да беренче карашка чуарланган сызыклар күренә, әмма игътибарлырак карасаң, әлеге рәсемнәрдә тимер юллар, вакытны ашыктыручы сәгать механизмнары шәйләнә башлый. Рәссамнар остасы Фәүзи Каракыш фикеренчә, Эргин Инан иҗаты дини мотивлар белән сугарылган. Bir taraftan Arapça ve tipografilerini kullanıyor. Бер яктан ул гарәп каллиграфиясе үрнәкләрен кулланган, икенче яктан үзенең хыялый образларын, иҗат фантазиясендә өстәгән. Ислам фәлсәфәсен кешелеклелек кыйммәтләре аша чагылдыра. Экспозициядә чагылдырылган жанрлар төрле булуга карамастан, рәссамнарны Анатолия мәдәниятенә, үз иленә, халкына булган мәхәббәт мотивлары берләштерә дип белдерде рәсми ачылу барышында Исмәт Ирикан. Biz kardeş ve dost Tatar halkıyla bu sergiyi, bu güzellikleri de paylaştığımız için çok memnunuz. Төркиянең мәшһүр рәссамнары күргәзмәсен Татарстанлылар хузурына да тәкъдим итә алуыбызга бик шатбыз. Төрле жанрда, üslubта иҗат итүче рәссамнарыбызның иң яшенә 35, ә иң өлкәне 70-тән узган. Алар барысы да Анатолия мәдәниятендә тәрбияләнгән иҗатчылар. Шуңа да күргәзмәне Анатолия җилләре дип атарга булдык. Anadolu'dan esintiler, çağdaş Türk resminden örnekler dedik. Рәссамнарның иң яше Метин Калкызыгулы. Яшь булуга карамастан Төркиядә аның иҗаты мәшһүр. Үз картиналарында фәлсәфи мәгънә тирәнлеген ак һәм соры төсләр аша бирә. Bu eserlerimde daha minimal yaklaşımda bulunuyorum. Бу рәсемнәргә карагач, кешеләр рәсемдә үзләренең күңел халәтен танып, охшашлык күрерләр дип уйлыйм. Игътибар итсәгез, парлы һәм парсыз кош рәсемнәре, агачка сыенучы яисә аннан китеп баручы җәнлек, алар барысы да безнең табигать баласы булуын гәүдәләндерә. Сәнгать кешеләре дөнья күләм фаҗигаларны үзгә кичерә. Ул аларның иҗатына да тәэсир итә. Türkiye'de bizim ülkemizde bayağı büyük yangınlar falan oldu. Төркиядә бик күп урманнар янды. Бу фаҗига мине тетрәндерде. Күргәзмәгә шуның тәэсирендә ясаган рәсемнәрне китердем. Бу минем җан авазы. Янгын эчендә калган дөньяны бары тик без үзебез коткара алабыз. Бу фикер белән килешми мөмкин түгел. Күргәзмә белән танышырга килүчеләр тарафыннан да рәссамнар иҗаты югары бәяләнде. Бик кызыклы күргәзмә һәм гомумән Казан халкы килеп карасын бу күргәзмәне. Чөнки Төркиягә барып, әле төрле галереяләргә, күргәзмәләргә кайчан барып җитәбез, кайчан күрәбез билгесез. Бу чорда Казанда, Казанның үзәгендә шундый күргәзмә булу бик шатландыра. Türkiye'nin Kazandагы baş konsuluna, konsulluk vekillerine hem Эрмитаж музейына бик зур рәхмәт, бик кызыклы күргәзмә. Күргәзмә Казан Кремле дәүләт тарих архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгы белән берлектә Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгы тарафыннан оештырылды. Төрек рәссамнарының иҗаты белән 14 ноябрьгә кадәр танышырга мөмкин. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.